Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, инде әлхәмдүлилләһ сезне Фарук подкастының чираттагы чыгарылышта сәламләргә чиксез шатбыз. Шулай итеп, безнең тапшыруның алып бару рәвеше дә бераз үзгәрешләр кичерде. Әлеге тапшырудан безнең тагын бер алып баручы кушылды. Ул да булса Ленар абый, Ленар хәзрәтләребез. Сәлам алейкум. Алейкум сәлам ва рахматуллахи ва баракатух. Алайса миңа сүз булгач, мин инде каршымда утырган кунакны тәкъдим итим. Бүген бездә кунакта Ал мәчетенең имам хатибы һәм инде ислам динен кабул ителгән 1000 ел исемендәге мәдрәсәнең имам ректоры, директоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Һәм Әйе, һәм безнең тагын кунагыбыз ул да булса Илдар әфәнде Шафиков, ул төбәк тарихны өйрәнүчеләрдән, тарихчы кунагыбыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Тапшыруыбызның темасына килгәндә, шундый тема, шундый мәсьәләне күтәрергә без булдык. Аеруча менә дин тота торган безнең дин кардәшләребезгә, мусульманнарга кайвакыт үзләренең танышларыннан, хәтта туганнарыннан аңламыйча дигән, теге аңламый торган тавыш белән менә шундый сүзләрне ишетергә мөмкин. Безнең әби-бабайлар шундый булмаган. Һәм шундый дәлил белән алар мусульманнарның үзләренең тотышына, киеменә, кыяфәтенә һәм гомумән үзләренең тормыштагы төрле эшләренә дә бәя бирергә мөмкиннәр. Шулай итеп, менә без бу тапшыру белән бүгенге сөйләшүләребез белән шул сорауга җавап бирергә тырышабыз. Ә нинди соң алар булганнар? Ягъни без безнең татар әби-бабайларыбызның гореф-гадәтләрен, аларның ислам динен тоту рәвешләрен дәвам итәбезме, юкмы? Я нинди без хәзер гомумән үзгәрешләр кичерәбез безнең хәзерге чорда? Сүз дә юк, безнең татар халкы, безнең татар мусульман халкы шулай ук глобализация чорына эләгә. Һәм инде без дә инде барыбер хәзер вакытта ниндер башка илләрдән, башка халыклардан нәрсәдер үзебезгә күндерәбез. Менә шул мәсьәләләргә бераз яктылык саласы иде. Ильяс хәзрәт, менә сездән башласак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инде Аллаһның рәхмәте, менә бүгенге көндә сезнең тарафтан, инде ул җәмәгатьчелек тарафыннан да күтәрелә торган әби-бабайларыбыз, шул ук үзебезнең борынгы тарихи юнәлештә булган халкыбызның ничек яшәеше турында без сөйләшәбез икән, әлбәттә, шуны әйтәсе килә, беренчеләрдән, ул ислам дине безнең ата-бабаларыбыздан бүгенгесе көнгә хәлек мирас булып килгән икән, әйе, үз вакытында Аллаһтан безгә дин, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән татар халкына, әйе, сахабаларыбыз аша килеп җиткән икән, әйе, ул шул көннән шушындый тәртиптә сакланып бүгенгесе көнгә хәлек бара. Ягъни, әйтәсе килә, ул, әлбәттә, өстәмә анда гореф-гадәтләр һәм башка-башка шушындый тәртипләр алып барылса да, ата-бабаларыбыз алар тугандук аларда инде менә шушы иман сыйфаты, әйе, алардагы тәкъвалык, алардагы менә ихласлык алар яшәгәндә сакланып килгән. Әйе, ул инкыйлабка хәтлек аларның яшәешләренә игътибар итсәк, тарихка карасак, мәчетләрдә, мәхәлләләрдә ничек итеп хезмәт иткәннәр. Әйе, шул ук вакытта төрле катламдагы ул шәхесләребезне, байларыбыз булсын, урта хәлле халыкны карасак, алар киенү сыйфатларына да игътибар итәбез икән. Әйе, алар бит менә хәзергесе вакытта кебек ярымшәрә я булмаса чишенеп, ул хезмәт иткәндә дә кием белән хезмәт иткән. Үзенең кирәкмәгән, теге күрсәтергә ярамаган әйберләрен күрсәтмәгән. Әйе, шул ук киемне дә аның хәстәрен, ягъни булмаса аның хасиятен аңлап кигәннәр. Ул инде кыз хатынга килгән вакытыбызда әйтәсе килә, алар үзләренең киемнәрен һәрвакытта шулай ук кирәкле дәрәҗәдә генә бөтенесен алар алып барганнар икән. Ә инде ирләргә килгәндә, менә сез карыйсыз, без инде совет чорына килеп кергәчтен, аларны оныта барганны без аны театрлардан гына күреп белә идек. Ул фәкать шул өлкәдә сакланып калган иде. Менә хәзергесе вакытта да мин әйтәм, ислам диненә нигез салган әби-бабаларыбыздан килгән тәртип, тәкъвалык, ихласлык алар хәзер яңадан кайтырга тиеш. Инде менә без замани якка киләбез. Хәзерге вакытта яшьләребезне алабыз. Әйе, алар инде менә ислам диненә без әле килеп кердек диләр, я булмаса менә ислам диненә күчкәч диләр. Карыйбыз, Без әйтәбез, әлегә хәлек син ислам динендә түгел идеңмени, нишләп түгел? Чөнки без туганда ук ислам динендә. Алдан бабаларыбыз туганда ук алар намаз әһле дә булган, алар гыйбадәтне дә тотканнар, алар халык белән дә эшләгәннәр, алар харамнан да ерак булганнар, алар хәләллекне дә караганнар. Алар һәрвакытта шәригать кануннары белән бәйләп алып барганнар. Ә инде хәзергесе вакытта дөньяви белән дини юнәлешне без һәрвакытта икегә аерабыз да, әйе, син дини булмасаң, шушы халәттә башка формада киеп йөрергә мөмкин, ә инде дини булганда шулай гына. Юк ул, ул дини, син дингә, дин белән турыдан-туры имам булмасаң да, әйе, намаз әһеле икәнсең, синең ул киемне сакларга. Бигрәк тә менә без инде мәдрәсәдә дә бу өлкәне сакларга тырышабыз, әйе, торгызырга. Шәкертләребезгә беренче көннән үк килгәч, борынгы мәдрәсәләребездә киенгән киемнәрне, менә без үзебез дә шушы ук ата-бабаларыбыздан булган татар киемнәреннән, чөнки менә монда урынлы булыр иде Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләре әйткән сүзне. Әйе, ул диндә өч әйбер булмаса да, ул динне саклый, милли тел, милли кием, милли гореф. Менә без телебез белән динебезне сакларга өлешебез керә икән, ул һәрвакытта да алдан барган. Ә милли кием дип әйтә. Кием, без бер киемне ала башласак, берәүләребез шундук башка я гарәп киемен кия башлый, я булмаса башка милләтнекен кия башлый. Безнең бит үзебезнең киемебез бар. Үзебездә ул бик матур. Хәтта безнең халык Европага да үзебезнең киемнәр белән чыккан. Алар күрсәтә алганнар, аларның шушындый мөмкинчелекләре дә булган. Шуның белән сату иткән. Шуның белән сату да, сәүдә дә иткән, әйе, көн дә күргән һәм үзенең урынын таба алган ул, әйе, дөньяда. Һәм инде әйтәсе килә, гореф-гадәтләр. Менә Шиһабетдин Мәрҗани ул беркайчан да гореф-гадәтләргә дә каршы килмәгән. Ул динебезне көчәйтергә, динебезне нык тотарга сәбәпче итеп куя икән, менә боларны дөрес итеп безнең әби-бабайларыбыз һәрвакытта дөрес итеп файдалана белгәннәр. Анда бөтенесе менә бу мәсьәләдә әйтәм ич, кием булсын, гореф-гадәт булсын, тел булсын, алар динебезне куәтли торган һәм шул ук вакытта саклый торган сыйфатларыннан бәйләп әйтәсе килә. Иншалла, бу эшләребезне дәвам итәр өчен хәзер безнең буында менә, бездән соң кала торган буыннар да моны сакларга тиешләр. Ул мәдрәсәләрдә булсынмы, мәчетләр каршында булсынмы, җәмгыятьчелектә булсынмы, шул ук мәктәпләрдә дә хәзер без киенү тәртипләрен, шул әби-бабаларыбыздан килгән тәртипне. Без бит хәзер карыйбыз яшьләребезне киенә башлаганда, алар хәтта менә безнең әбиләребез матур иттереп алар яулыкны татарча кияләр иде. Ул бик матур, ул урамнан күргәндә үк әллә каян күренә, анага сәлам биреп китәсең, чөнки күрәсең, ул синең кеше, синең танышың булмаса да, син аны беләсең, чөнки бу Якын безне итәсең. якын итәсең, хөрмәт итәсең. Шәһәрдә булып та, әйме, кайда гына булмасын, Ак әбиләр дип әйтәләр. Ак әбиләр, ул безгә. Шул ук бабайны күрсәң, ул сине белми дә, күргәне дә юк, бөтен. Аның шушы түбәтәйдән матур гына сакалы белән килгәндә, әйе, анага сәлам бирәсең икән, ул сөенеп сине карый. Шуның өчен безнең үз вакытында бабайларыбыз да сакалны да матур итеп йөргәннәр, чөнки башка милләттә, башта диндәге руханиләргә ошамаганнар үзебезнең тәртиптә. Шуның өчен менә бу юнәлештә дә без иншалла бер үрнәки, үрнәк юнәлешне сакларга һәм дәвам итәргә тиеш дип уйлыйм инде мин. Монда бит әле тагын бер як туа, мәсәлән, сез әйттегез, татарныкы. Үзебезнең милли кием бар, гореф-гадәтләр бар. Ләкин менә Тимерхан әйткән фикер, мәсәлән, без бик күп тапкыр ишеткән бар, бу программага әзерләнгәндә дә интернетка җыйсаң, менә просто безнең әбиләр болай киенмәгән дип бик күп, бик күп статьялар чыга. Ягъни моның турында күп сөйлиләр, чыннан да инде күп язалар, чөнки урамда хәтта ки, менә әле син әйттең, туганнары яки якыннары, урамда хәтта ки күп кешеләр әйтә, менә без урамнан барабыз, мин анда мәсәлән, кызым, без теге хиҗаптан булсын инде, инде ул теге бәлки бүтәнчәрәк хиҗаптыр. Менә нәкъ шул сүзләр әйтәләр. Сез нәрсәгә болай төрендегез, безнең әбиләр болай киенмәгән бит. Бәлки алар әйтәселәре киләдер, алар хәтта ки үзләренең әбиләрен дә болай киенмәгәннәр, ничек киенгәннәр белмиләрдер инде. Ләкин ул менә киенү рәвеше татарныкы булсын, гарәпнеке булсын. Монда бит бер кагыйдәдер, гаурәт каплау мәсьәләсенә кайтып кала. Алар бит теге, аларга бит безнең әби-бабайларның йөргән рәвешен күрсәтсәң, алар әйтәләр, юк, болай да киенмәгәннәр. Менә Илдар хәзрәт, анда бит әле кайбер фотографияләр алар күрсәтәләр. Мәсәлән, анда бар коса чыгып кала. яулыгы бар, толымнары чыгып кала. Һәм әйтәләр, менә бит толымнары күренә дип. Кая кемнеке, кая күрсәтә? Менә ия, андый очраклар да була бит. Хәр аңлатам. Монда ике ни бар инде. Беренчесе, бер өлеше менә ни инде. Гомумән дип әйтәсе килә. Безнең бит әле шушы киенгән, киенмәгән, әмма ул бик ни әйтә, тәэсир итә, тәэсир итми, ул фәннән чыга. Чөнки менә фәндә теге һәр светский нация дип әйтәләр инде, димәк инде дөньяви милләт төзү дип әйтү, ниндидер теге шул этник тамырлар эзләү, ул шуңа китерә инде беренче очракта. Шул теге национализмның бер төре, ул димәк инде бездә башкалардан калмыйбыз, ягъни инде бездә дә шундый ниндидер секулярный, ягъни инде более современный дип әйтик, модерновый агымнар бар һәм кешеләр дә бар. Һәм инде никадәр андый китаплар күбрәк язасың, шул кадәр аларны укып, кеше шуңа шул кадәр ышана. Чөнки аның икенче ягын бер кеше дә күрсәтми. Ни өчен? Чөнки менә бит инде теге кемнеңдер күзлегеннән караганда, шул мәсәлән, теге татар байларының балалары университетта укыганнар, ягъни мәсәлән, теге журналист булган дип булсын инде, я һәм инде башка ниндидер яңа һөнәрләр, эшләр кабул итеп һәм өйрәнеп, һәм шунда мәшһүр булып дип әйтик инде, милләтне таныткан. Һәм инде аның өчен шушы теге ниндидер гавәмнең гомумән инде безнең милләтнең ул вакыттагы кыяфәте, үзенең тотышы, ул ничектер артка калган. Ягъни инде ниндидер кадимчелек, менә шушы сүзендә дә искәртеп китәргә кирәк, шуның ниндидер бер күренеше булып күренә. Һәм инде ул бит инде син аны шул Солтанбеков заманында, сүзем доха булсын, нигә кергән икән, ул һәр учебникка кергән икән, әйме? Аны бит инде хәзер дә өйрәнәләр шуның буенча. Әгәр дә синең мәсәлән нидә язылган шул китапта, менә җәдидчеләр теге сакалларын кырып атканнар дагын, тарштан кигәннәр, мәсәлән, пинжәк кигәннәр дагын шигырь язып ятканнар. Әйме, доктор булганнар, профессор булганнар. Ә бу кадимчеләр менә чалмаларын киеп, сакалларында плау эләгеп калганында шундый теге иске-миске мескенләнеп ятканнар. Аның кайсысы кызыграк буласың? Әйме, и шул теге инде без бит инде гомумән теге җәмгыять буларак үзебезнең шушы теге җәмгыяти шәҗәрәбезнең, димәк инде генеалогиябезнең гел эзлибез. Чөнки безгә ничектер тотынырга кирәк. Һәм мәсәлән, теге мең шәрә фотоларга, шәрә дип әйтик инде, хиҗабсыз фотолар, шуның кадәр мең хиҗаблы фото табып була. Монда инде ни кадәр беренчедән инде шушындый менә бу передача кебек ниндидер масс-медиалар чыгарылса, и шуларны тиң иттереп күрсәтеп, ул үзгәрә торыр. Икенче инде менә сорау инде, ул дөрестән дә чыннан да ничек булган? Монда монда җавабы инде бик кыска гына. Ни кадәр шушы теге татар булу сценарий, ягъни мөселман булу сценарийлары булуга карап, шул кадәр шул хиҗабның, ягъни гаурәтне каплауның ысуллары булган. Һәм инде менә монда турыдан-туры сораулар бирә башласаң, теге мәсәлән, ни толым күренсен ди, чәче теге калфаклы булсын ул ханымнарның урамда алай иттереп йөргәннәрен кем күргәнсең? Аның далиле бармы әллә? Менә теге, менә открытка бар бит инде теге Казанны төшереп йөргәннәр. Анда берәр кеше шулай иттереп татар хатынын күргәне бар, что ли, ачык йөргәне. Син бит белмисең ул фотоны кайда төшкәнен. Әллә ул аның үзенең өендә төшкән, әллә үзенең мужигысын төшергән, әллә атасы кызларын үзенең истәлеге өчен төшергән. Аны бит бер кеше дә ул өчен бер ничәп тор ачыкламый. Аны карасаң, алар бөтенесе дә менә без кебек утырган интерьерларда. Әйме? Урамда теге ни нисез нәрсәле, гаурәтләрен ачып йөргән хатын-кызларны күрү бит ул, ну, әйдәгез карыйк, бәлкем бардыр, мин белмимдер аны. Дөрестән дә, может, мин теге тапкан фотолар, алар дөрес түгелдер. Нигә каядыр бар алар, менә мәсәлән, бөтен татар хатын-кызлары, оказывается, 20 гасыр башында шулай итеп йөргәннәрдер татар бистәсе буйлап. Мин дә икенче фикерне генә күп ишеткәнем бар. Алар өйдә өй өчен, үзләре өчен төшкән фотоларны хәзер бүгенге көндә архивтан табып чыгарып, ягъни бу инде үзләре өчен генә төшерелгән булган бер караганда. Тарихи бер документка Тарихи бер, әйләнә. әйе, инде бүгенге көндә алар бәлки исән дә түгелдер, туганнары да юктыр, һәм менә аларның архивларын ала башлагач, о, кара, монда бит фотография бар икән. Кереп карыйк үзебезнең телефоннарга, үзебезнең хатыннарыбыз, үзебезнең апаларыбыз өйдә бит шулай ук яулыксыз төшерергә мөмкиндер. Урамга чыккач, әйтмешли, кая аларның урамдагы яки кафедагы берәр фотографиясендә алар гаурәтләрен күрсәтеп утырсыннар. Менә монда шуны да әйтәсе килә, менә Илдар әфәнденең әйткән сүзен генә куәтлисе килә. Әлбәттә, кадимчелек белән җәдидчелек. Ул бит инде җәдидчелек дигәндә дә без бит инде үсеш һәр вакытта да ул ислам динендә ул Коръәни Кәрим ул безнең кыямәткә хәлегә ахыргы нигә хәлек алып барылган икән, ул бит ачылыш, үсеш барырга тиеш икән, ә шул ук вакытта әйтәсе килә, ул бит шәригать, шул ук дин, ул җәдидчелек дигәч тә, ул бөтен әйберне ачып салырга, я булмаса син шәрә йөрергә дигән әйбер түгел. Синең үсешең барырга тиеш, вәләкин дә аның рамкасы, аның шиге бар. Анардан чыгарга ярамый. Ул менә бик матур иттереп дәлил китерде. Ул бит менә гаилә өчен генә төшкән икән. Ул әлбәттә анда рөхсәт ителгән икән синең хәләл иреңә, я булмаса балаларың белән. Ул мәсьәләдә ул икенче. Аны җәмәгатьчелеккә фаш ителә торган әйберләр түгел. Менә бездә мисалны һәр вакытта ниндидер бер кырыйга чыккан негатив булган әйберне эзләп табып, шуның белән спекуляция ясап, әйе, динне дә мәсхәрәләргә тырышалар. Һәм шул ук вакытта кирәкмәгән әйберләрне эзләп, аны фаш итеп инде дингә каршы килә торган иттереп эшлиләр. Менә нәрсә әйтәсе килә, әлбәттә, үсеш бара. Һәр көнне, һәр елны безнең менә без 30 ел, 40 ел эчендә менә бу телефоннар юк икән, ул телефонныга керсәң, син анда да гел харамда гына булырга мөмкинсең, шулай бит? Аның бит аннан хәләллекне эзләргә кирәк безгә. Әйе, шул ук вакытта менә кием мәсьәләсендә дә карыйбыз, иркенлек бирелгән икән, ул бит сиңа мөмкинчелек бирми, миңа бөтен әйберне биреп, халык алдында үз-үземне фаш итим, әле начарлык белән йөрим, мин алданрак булыйм, мин өстенрәк булыйм, мин әле халык нигә ислам диненә начарлык эшлим дигән әйбер белән түгел. Шуның өчен без менә шул чиктән чыгарга тиеш түгел, үсеш барырга тиеш, киемнәребезнең асылда милли киемнәребез ул сакланырга, аны саклау безнең өстебездә. Әгәр дә без инде бер катламга гына керсәк, үзебезнең телебезне дә, киемебезне дә, үзебезнең гореф-гадәтләребезне дә югалтырга сәбәпче генә була торган булабыз. Аллаһ Тәгалә шулардан сакласын инде. Ягъни шәригатебезнең кануни нигезләре монда ике тарафыннан да алар барысы сакланып тора иде. Монда бары тик шул ук мәгариф һәм нидер башка менә шундый иҗтимагый нидер мәсьәләләр. Бездә бит инде менә ул сакланган нәрсәдән әйтәсе килә. Менә бер мисалны китерәм. Хатын-кыз мәсьәләсендә. Менә хатын-кыз институты, абыстайлар институты дип әйтәм инде. Ул фәкать татарларда гына булган. Ул төркләрдә дә юк, гарәпләрдә дә юк. Аның сүзе дә юк анда. Әйе, бездә менә ул көчле, әле күрәсез, Рәшид абыстай Исхакыйны күз алдына китерсәгез, аның меңләгән шәкертләре. Менә ул бит инде абыстайлар мәктәбе эшләп, аның иренә дә, баласына да, туган тумачасына да тәэсире бар, ул фәкать татарларда гына. Вәләкин дә ул шәригатькә каршы килми. Ул дингә каршы килми. Ул фәкать менә саклау йөзеннән алып барылган. Мин шуның өчен әйтәм, үзебезнең татарларда ислам диненең саклау, алып бару юнәлеше ул һәр вакытта үзенчәлекле булган. Альхамдулилла, Аллаһка шөкер. Чөнки, ну, чөнки бездә инде дип әйтик, калган яклардагы кебек диннең барышы бер төрле генә булмагач, аның ысуллары, саклау ысуллары да төрлеләнгәндер инде. Аңа карап, сез әйтмешли, асыл үзгәрми. Мәсәлән, җәдидчелек килеп чыкканнан соң бит беркем дә әйтми, яулыкны салып атыгыз, чәчне күрсәтергә ярый икән диеп. Анда бит укыту ысуллары бәлки үзгәрәдер, тоту рәвеше һәм башкалар, ләкин менә кемнәр теге, менә җәдидчеләр, кадимчеләрне бетереп ташлаганнар дигән, минемчә, әле кадимчеләр белән җәдидчеләр теге кулга кул тотышып, бәлки бергә дә методлар белән утырганнардыр әле. Аны бөтенесе дә калмагандыр теге. Ул тарихтан алганда нишләп менә безнең Ал мәчет дибез, әйме, Якубия мәдрәсәсе булган инкыйлабка хәтлек. Анда Габдул Каюм хәзрәт Габдул Бадыйгов, ул инде 1860 еллардан алып 1906 елга хәлек вафатына хәлек анда эшли. Ә шул ук вакытта җәдидчелекнең хөкемен саклый торган, алып бара торган Салихҗан Галиев, Галимҗан Барудиның бер туган энесе, анда килә шулай ук имам булып, мөгаллим булып, мөдәррис булып. Алар менә шул хәтта тарихта языла, әйе, карт имам белән яшь имам ди, алар уртак тел табып ди, әйе, дәресләрне алып баралар иде ди. Вәләкин дә менә алар бит уртаклыкны эзләгәннәр. Алар капма-каршы килмәгәннәр, ә кызганычка каршы күп җирдә капма-каршы килгәннәр. Теге кадимчеләрне юк итәргә, аларны бөтенләй фаш итәргә дигән андый юнәлешләр дә күп алып барылган тарихта. Вәләкин дә менә барыбер сез әйткәндәй, әле ул дәвамда, хәзер безгә ул барыбер эзләнүләр, андый эшләр дәвам булырга тиеш, саклау өчен дә, яшәү өчен дә. Исламыбызның дөрес иттереп алып бару юнәлешендә безнең өстебездә икәнен онытмасак иде. Мөгамәләт мәсьәләсендә Илдар әфәнде, нәрсә без искә төшерә алабыз, әгәр дә менә шул. Монда инде мөгамәләтнең кайсы ягыннан төртсәң, шул ягыннан килеп чыга дигән. Анда менә ничек дип әйтим инде? Менә без бит инде хәзер ияләшкән вертикальләргә, әйме? Димәк инде бар теге бер зур абзый, аның кече абзые, аннан соң тагын бер кечерәге, аннан соң халык башлана дип әйтик, әйме? Тегесе белән төртә дә, тегесе иң ахырдан халыкның күтенә тибә. Ә безнең бит бабайларда алай булмаган ул. Чөнки теге һәр теге әгәр дә инде гомумән дип әйтик инде властьның ниндидер нигә бәйләнеше булса, дип әйтик инде гомумән налог, анда теге салымнар, ниндидер һәм башка теге конституцияләр фәлән төгән. Безнең бит татар дөньясы андый булмаган, чөнки аның бит инде теге империя бер салымнар сораганда, ә динең бит синең ул нигә салымнарга берничек тә бәйле түгел. Син бит инде менә дәүләткә нигә акчаңны түләдең дә, аннан соң ни уйга утырып каласың инде. Менә балаларны укытырга кирәкме? Кирәк. Мәдрәсә. Мәдрәсәгә мөгаллимнәр кирәкме? Кирәк. Мәчет салырга кирәкме? Кирәк. Имамга ниндидер гошерләр чыгарырга кирәкме? Акча түләргә кирәк. Моны кайдан аласың син? Үз кесәңнән аласың. Аның шуңа күрә ниләре, мөгамәләтләргә караганда, ниндидер вариацияләре дип әйтик инде. Әйме, алар бик күп. Чөнки авыл саен имам, имамның шушы менә теге власть дип әйтергә дә ярамый аның. Аның шулкадәр абруе көчле, олпат кешеләр булганнар алар шулкадәр, әйме? Аларның сүзләре канун буларак булган. Аны бер кеше дә бер ничек тәген ниндидер теге бәхәс тә чыгара алмаган, һәм аның теләге дә булмаган. Чөнки бу бит инде безнең имам, ул шулай дип әйткән, без аңа буйсынабыз. Сайлап куйган. Әйе, сайлап куйган. Ул чыннан да сайлана торган кеше. Теге полный демократия абсолютно. Анда инде ниләр дә булган инде, кызык әйберләр дә булган инде. Яңа теге картырак абзый үлә торган вакытта, нидән гавамыннан инде мәхәлләсеннән ни алдырган, нәзер алдырган, ни дип, мәсәлән, теге мин үлгәч тәген минем малаемны сайлыйсыз дип, әйме? Теге әллә ошый, әллә ошамый, аны кайсыдыр җирдә кабул иткән, кайсыдыр җирдә кабул итмәгән. Аннан соң әгәр дә баласыз ни үлә икән, анда вообще ни башына инде целый выборы, предвыборный кампания. Ни сән яшьләр киләләр дә генә, или күрше муллалар үз балаларын тыгарга тырышалар. Монда чәй өлеше, монда ниндидер нәрсәдер ошлар уздыралар. Шундый ни ул, бик кызык ул яктан. Үзе бер демократик чара бар Шуны дип әйтүем инде. Менә бездә андый хәзер ни юк ул әз генә, ничектер хис дигәндәй. Ә ул вакытта ул чып-чик демократия булган иде. И аның икенче ягы, менә мәсәлән, мөфти тарафыннан, ягъни инде шул мөхтәсиб ахуннар тарафыннан чыгарылган ниндидер карарлар, алар кайбер җирдә кабул ителмәгән. Чөнки менә ни бит инде шул алар бер җирдә дип әйтик инде укыганнар, төрле ниләрдә, мәсәлән, инде остазлардаймы. Бохарадан бер адәм кайта да, чапаны яшелме? Яшел. Чалмасы зурмы? Зур. Таягы артыштан, таягы артыштан. Аллага шөкер. Аның бит инде үзенең сүзе, ягъни аның хөкеме нишләп мөфтидән калырга тиеш? Әйме, и ни саен дип әйтик инде, шушындый ниндидер культурный ареаллар дип әйтик инде, әйме, анда инде үзләренең мәҗлесләре булган, хәзрәтләрнең ниндидер шул кайбер вакытта чыккан, ягъни низаг, ягъни халыктан килә торган сорауларны алар шунда хәл итә торган булганнар. Ул күп әйбергә карый. Менә, мәсәлән, безнең теге татар дөньясын бүлә башласаң, шундый ареалларга, әйме, нидә, менә, мәсәлән, кайдыр Сабантуй бар, кайдыр юк. Кайдыр бәрәңге утырталар, кайдыр бәрәңге утыртмыйлар. Аны инде теге этнографлар әйтәләр, что менә болай фәлән түгел, фәлән. Ә ул алай түгел, ул чыннан да, мәсәлән, бер бәләкәй генә ни мисал китерәм. Карагуҗа дигән авылда, хәзер Зеленодольский районында була, әйме? Ул Карагуҗа, яшәү. Аларда 20 гасыр башында ничәдер ел подряд Сабантуй булмаган. Сабантуйны да, җыенны да бетергәннәр. Потому что хәзрәтләрнең шул кадәр авторитеты көчле булган. Булар теге анда ни руслар якын микән, белмим инде, ничә башлаганнар анда, туда-сюда нехорошие дела начали происходить. Хәзрәт әйткән, бетте, бетерәбез моны. И беткән ул. Ничәдер бер 10 ел подряд алар уздырмаганнар аны. Ана шул кадәр. Ни дә мәсәлән, Әтнә зур, ни зур Әтнә дип инде. Әтнә авылы бар бит әле. Һәр буларда ни алар центр волости булганнар, анда ни казенный торговля була, винный торговля булган, әйме? Точно так же хәзрәтләр җыелганнар тагын, халык белән берлектә җыенда хөкем чыгарганнар. Моны бетерергә. Аның ние булган? Шәрәп кибетләре инде. Әйе, әйе, әйе. И тоже нигә теге губернаторга представление керткәннәр, шуның белән бетергәннәр, аны җиңгәннәр. Аны теге, аның бит инде нидер кешесе юк, адвокат булмаган татарларда гомумән ул вакытта адвокат шул Саидгәрәй Алкин берәү генә булгандыр инде ичмасам. Алар җөй торган, шул потому что прямая демократия ул шулай иттереп эшләнгән. Ул кешенең башка юк аның ни бер кешесе дә. Безнең бабайлар өчен менә бөтен проблемалар никадәр торганнар алар алдында, алар аны үзләре чишкәннәр. Алар өчен бер кеше дә җөрмәгән. Потому что дәүләт дигән сиңа булышмый, синнән салым гына ала. Мәдрәсәңә дә, мәчетеңә дә, бер-бергә дә акча бирми. Үзеңнең кесәңнән бирәсең. Икенче яктан, шушы әгәр дә син үзеңне мөселман итеп хис итәсең инде, ул мөселманлыкны якларга тиешсең. Алар көчләре булган чаклык яклаганнар аны. Шуңа күрә монда теге мөгамәләт дип әйткәндә, аны кайсы якка төзә, аның төрле ниләре бар, менә күренешләр. Абсолютно. Аны нигә дигән теге менә әйтеп киткән иде, шул бармак күтәрү күтәрмәү мәсьәләсенә дә бер мисал буларак китерү. Икенче яктан шушы менә ниндидер гөнаһ димәсәң, харамнар белән көрәшү дә үзенә карата бер зур гына бер мисал булып күренәчәк. Әмма ул да булса, ул шул ук чор өчен менә шундый ул актуаль вакыйгалар, вакыйгалар һәм аларның менә шундый мәхәлләләрнең, авылларның төзелеше, име? Чөнки барыбер бит инде диндә безнең юк теге бердән-бер кабул ителгән ничектер теге менә бөтен җәмгыять теге шундый булырга тиеш, теге шулай итеп идарәлә, идарә ителергә. Һәм мәсәлән, хәзерге чорда инде әлхәмдүлилләһ безнең менә бераз теге башка шундыйрак чор, кайда теге безнең бар инде мөфтиятебез, безнең бар имамнарыбыз һәм башкасы. Элек заманда алар тарихи чор, дөнья һәм гомумән төрле иҗтимагый мөнәсәбәтләр башкача корылган булу сәбәпле, алар инде менә шулай эш корганнар, шулай күргәннәр һәм шулай итеп үзләренең мөнәсәбәтләрен иткәннәр. Бында шуны да өстәп әйтәсе килә, әлбәттә, менә Илдар әфәнде тагын аның сүзен куәтләп әйтәсе килә. Безнең борынгы белән хәзергене чагыштырма китергәндә, әйе, безнең хәзер яшьләребез күбрәк үзләре белән ниндидер бер изоляциядә кала дип әйтсәм дә, теге аралашу, ул вакытта бәлки күбрәк аралашу да булгандыр, әйе. Без бит хәзер ничектер читләшәбез, име. Менә бу төрле чаралар, төрле бәйрәмнәр. Бигрәк тә менә Сабан туе турында әйтеп киттегез, әйе. Ул Сабан туе ул татарларга хас, шул ук вакытта дин әһелләре дә анда катнашкан, алар бисмилла әйтеп, анда Аллаһының Коръәненнән аятлар укылу башланган, ул халыкның бер аралаша торган бәйрәмнәре булган. Бигрәк тә хәзергесе вакытта менә безгә җитеп бетмәгән шул аралашу җитеп бетмәгәннән без карыйбыз. Менә Сабан туйларын бит инде хәтерләсәгез, ул бер массовый гуляниега гына әйләнеп калды, ул башка милләт азы үзенә аны кабул итте. Бездә, әйе, татарларда бер Сабан туе бара башласаң да, өч тапкыр көрәш тукталып, тегендә сугыша торган җирләрне аерып бетерәләр исерекләрне. Ә ул бит безнең милли Сабан туебыз, анда без дини кешеләр дә, башкалар да катнашырга. Менә хәзер Балтачта, әйе, безнең балалар Сабан туе. Балалар мөселман Сабан туе. Әйе, мөселман. Аларга аралашырга бер мохит. Ә шул ук вакытта менә монда да кайсы гына да мин Зия Камалины мисал итеп китерәсем килә. Зия Камали үз вакытында әйтә, теге, әйе, менә шундый чараларны оештыралар икән, аны үз итеп кабул итәргә кирәк. Аны башкага бирергә түгел, аны шул ук хәләлрәк юнәлештә алып барылырга тиеш дип ул китерә ул үзенең сүзендә. Менә бездә барыбер Сабан туе булсынмы, шундый җыеннар булсынмы, бәйрәмнәр булсынмы, безгә менә бу аралашу да һәм ул замани якка без күчкәндә дә барганда, шул ук анда без киемнәребезне дә, гореф-гадәтләребезне дә, бөтенесен анда күрергә мөмкин. Теге телефоннан гына карап, телевизордан гына карап түгел, без хаклыкта менә үзебез аралашып, аны сакларга бер сәбәпче дә була торган булабыз. Шулай бит инде. Чөнки гомумән бу чараларны да без гомумән үзебезнең шәригатебез кысаларында аны куллана тиеш. Чөнки барыбер, әйе, менә иң беренче Ильяс хәзрәт сез сөйли башлаганда, име без гарәп түгел, без тегендиләр түгел, безнең барыбер ул башкача һәм аеруча инде менә шундый инде безнең күрше булган халыклар белән күршедә яшәп, име алар белән дә ничектер гомумән ниндидер теге иҗтимагый мөнәсәбәтләр төзеп, шуңа күрә безнең менә шундый формалар да килеп чыга, әмма иң иң мөһиме аларның менә менә уларны үз итеп саклау. Шуңа күрә бит инде безнең соңгы елларда инде Аллага шөкер, ул барыбер менә Сабан туйларыбыз барыбер үз асылына кайта шикелле, чөнки чыннан да бер шундый заман бар иде, кайчан Сабан туйларда төрле гомумән йөрисе килмиде. Йөрисе килмиде. Гомумән йөрисе килмиде. Әйе, төрле гамәлләр, әмма хәзер барыбер әкрен генә менә кайтаралар, барыбер менә бераз менә шундый милли үзенчәлекләрне кайтарып. Менә Сабан туй дигәннән, теге бер шул теге мөгамәләтләргә кайтканда берни бер мөгамәләтен искә төшерәсе килә. Сабан туй бит ул һәр Сабан туй. Элек алар икәү булганнар. Берсе Сабан туй булган апрельдә, Әйме, аннары җыеннар уза торган булган. Казанда, мәсәлән, Сабантуй ике бистә арасында һәр Тинчурин паркы бар бит әле. Анда болай иттереп караганда шундый ни ул теге, үзен Казан кебек, әйме? И ике бистә пләтән бер яктан, ике яктан ике бистә шул нидә инде почмакта дип әйтик инде, шунда уза торган булган. Казанның үзенең җыены булмаган, Казан җыены. Әмма дә ләкин Казан халкы җыеннарга тарала торган булган. Сабантуй вакытында чәчү башланса, димәк инде башта сөрәләр, сукалыйлар, аннары чәчәләр, җыенда бетерәләр. Әм бездә хәр инде берәү генә калды. Әле аннан өстәп җыенга туры киләделәр, туры китерәләр ие, бер теге ни инде бездә шундый бер гадәт булган инде, гореф, киленнәрнең төшүе гадәте. Димәк инде гадәтчә Ягъни никах никахларны шуңа туры китерәләр иде. Юк, никах кыш көне үзе. А, никах җәй көне уза торган, это очень спец никах, анда какой-то нәрсәдер бар анда, просто так булмый ул җәй көне. Гадәтчә ул нидә, менә каз өмәсе узамы? Каз өмәсеннән соң мал суя башлыйлар. Мал суя башлыйлар. Шуннан соң теге ул бит инде нәрсәгә бәйле? Печән бетә, нигә көтүгә чыкмый, ни, мал, әйме? Шул кадәр малны бит әле туйдырырга да кирәк кыш буе, аны бетерә башлыйлар. Әйме, кыш көне итне саклыйсың, теге бай чагыңда уздырасың туеңны. Ул шул декабрь, январь, февральгә чыга. Аннан соң никахлар уза дагын. Никахтан соң берсе дә биреп җибәрми кәләшне. Ни инде һәр хатын була инде, әйме? Аны тоталар шул җәйгә кадәр. Нишләп? Чөнки никах бит ул, без аны никах дибез дә бит ул вакыт, договор ул беренче очракта. Анда, значит, обычно ни бар. Менә хатын-кызны бит инде бездә юк итә, теге вакытта юк иткәнбез дип әйтәләр бит инде. Юк. Ул вакытта да безнең кебек аталар булганнар. Ул аталарның кызлары булган. Бер кеше дә просто кызын кемгәдер бирмәгән аны. Шуңа күрә вакытта әллә кемгә дә вакытта язасың, фәлән фәлән фәсмәтән. Өең бармы? Юк, абзый. Җәйгә төзермен. Вот җәйгә төзегәч килеп алырсың. Вот приблизительно шулай булган ул. Аны кайбер чыганаклардан дип әйтәләр, что бишәр, алтышар ел яшәгәннәр алар шул кадәр. Мәсәлән, теге кызның әтисе кияүдән канәгать булмыйча, әйме вакытка кергән сүзләрен теге мәне, теге вәгъдәләрен. Ягъни никах кылынган иде, әмма әле аларның балалары киткән инде. Ну, ата ягында торалар бу балалары белән. Ә бирми улар, потому что не уверен до конца, не уверен. Җортың төземе, атаңнан аерылып чыктыңмы? Какие вопросы? Менә и шушы менә ни арада ярты ел буе, ну, менә инде теге январьда укылса никах, июньгә кадәр шушы кәләш аталарында тора инде. Аннары теге вакытның бөтен тиешле пунктлары үтәлгәч, вәгъдәләр үтәлгәч, шуннан соң кыз төшә. И җыенда ул шул кадәр аның бәйрәм өлеше анда теге үзенең җыенда да түгел, ә кәләшләрнең төшүе. Алар шул теге матур бричкаларга утырып, целый поездлар белән, кайдадыр гармун уйната, кайда гармуннар булган җирдә. Шулай иттереп төшәләр, үз рәте, бирнәләре төшә. Анда шул безнең матур гадәтләр теге, ни, нәрсәле, су юлы, фәлән дигән фәсмәтән, ниләргә, мендәрләргә бастыр, ул шул төштә генә була торган. Безнең һәрберсе бөтенесе дә бер көндә була ул. Әйме? Ә буларда шул теләсен, ни теләсен, целый церемония ул. Потому что нигә бит безнең бит инде халабала халык түгел инде, бөтенләй бернең рәтен белергә. Ул бит инде бер бәйрәм уздырса, анда бит инде как бы можно зур бәйрәм уздырырга дигәндәй. Берничә сәгатьне берләштереп. Өстәлне берне генә нитәсең, нәрсә әзерлисең, табынны берне генә әзерлисең дә, берничә бәйрәмне уздырып та куясың сразу. Ну, көлке сүзе инде. Икенче яктан шул ук җыеннарга обычно бит инде һәр бит инде анда ни йөри? Ничек дип атала әле ул? Әй, сүзен оныттым. Ни инде, нәрсәле, ни әзерлиләр, бүләк әзерлиләр. Ул бүләкләрнең беренче очракта алганнар шул. Бирнәҗе туры? Ә? Бирнәҗе туры нәрсә ул? Ягъни инде савым ниләрне куя бирә. Әй, әй, әй. Өйләнгән парлардан, яшь парлардан. Шулар бирә торган булган җыенга, ягъни шул инде хәрге Сабантуйга бүләкләрне шулардан җыя торган булган. Бүгенге көндәге әрәпә дип әйтик инде. Әйе. Шулай дип әйтсәк тә була инде. Кайбер авылларга хәр, кайбер авылларга якынча шуңа. Әйе, менә мөгамәлә диярсең, менә шушыннан башына инде. Авыл саен үзенчә диярсең, район саен үзенчә ул. Әм дә ләкин приблизительно ни общий ние бар инде шулай итеп. Һәм инде моңа да гына инде бер яктан теге хәзрәтнең ни катышуы бар. Ә аның иң башыннан иң азагына дигәндәй. Чөнки шушы гомумән яңа гаиләнең оешуы, ягъни ничектер теге яшәү өшеп китә, ул хәзрәтнең төп бурычы. Менә бүгенге көндә Бер имамнан гына ишеткәнем бар. Хәзер никахлар үтә өйдә дә, никахлар үтә кафеда да, никахлар үтә мәчеттә дә. Һәм бер никахта шулай ишеткәнем бар, имам әйтә, сез беләсезме, ди, менә кайсы якта никах үтәлә? Теге. Әйе, хатын, хатын-кыз ягында. Кайда? Өендә. Ә ни өчен нәкъ менә никах теге татарда, бу башка җирдә түгел, нәкъ менә татарда дип әйтсәң инде, өйдә һәм хатын хатын ягында үткәрелде. Җавап кайтара алмадылар. Ильяс хәзрәт, бәлки сез беләсездер. Ни өчен дигәндә, мин ул хәзрәтнең версиясен ишеттем, туры килмәсә әйтермен. Ни өчен дигәндә, барыбер менә бит инде ул гадәттә, әйе, ул шәргый мәсьәләдән дә мин инде чыгып әйтергә телим, әйе, син бит инде кызны аласың аның өеннән. Әйе. Аны, әлбәттә, ул без инде уйлыйбыз, кая форсат бар, мөмкинчелек. Никахны, менә сез әйткәнчә, башка җирдә дә укытырга. Но бездә асылда горфи мәсьәләләрдән дә сакланган, кызның йортыннан никахны укып алып киткәннәр. Әйе, шунда ярәшкәннәр, шунда киңәшкәннәр, шунда никах укыганнар. Ул нинди генә булмасын, ул гореф-гадәт бүгенгесе көндә дә безнең авылларыбызда саклана. Әйе. Ул турыдан-туры әйткәндә, барыбер кызның шул нигездән чыгуы, инде шуның бер бәрәкәтен саклау дигән нине дә китерәләр. Аннары соң инде аның бит инде ахыргы тапкыр менә ул үзенең шушы йорт нигезеннән авышканда, әйе, шуннан хәер-фатихасы әти-әниләре белән инде шуннан чыгарыла. Инде ул бездә кереп калган, без аны шул шулай дөресрәк дип аңлыйбыз да инде, иншалла, әйе, шулай бара дип. Ә инде кемнең нинди сайлавы бар, ансын башка җирдә үткәргәндә дә, җегет ягында укыламы, нидә укыламы, ансы да капма-каршы килә торган әйбер түгел. Аны дөрес түгел дип без әйтә алмыйбыз. Алар үзләре хәл итә торган була инде. Шулай әйтергә, гореф-гадәткә кергән безгә кереп калган, дөресрәге менә шушылай, инде күп вакытта кыз ягында никах укылып, аннан хәер-фатиха белән чыга торган булганнар. Чыннан да закон түгел, теге кемдер әйтә, дөрес түгел, теге хатын ягында укылмады, әле бит кайчан. Дөрес түгел. Хәзер Ильяс хәзрәтнең сүзен раслап әйтәм. Ул бер заман законга әверелгән. Фәтва рәвешендә. Нишләп? Чөнки бездә бит инде теге, бездә төрки халыклар бит инде, әйме? Аның ни булган, зур проблемасы булган бер 19 гасырның уртасына кадәр, наверное. Потому что без бит инде мәхәр дип әйтәбез, әйме? Ул вакытта безнең бабаларыбыз гавәмнән, әйме? Ул мәхәрне үзләренең калын буларак кабул иткәннәр. Димәк, мин бу баланы тәрбияләдем. Әйме, син миннән ул баланы сатып аласың. Значит, ул теге мәхәр акчасы минем акча. Хәзрәтләр аңлатканнар, олай түгел ул дип. Әйме, аның нее решениесе болай булган. Аны, значит, ике өлешкә бүлгәннәр дигән, бер өлешен нигә яздырып, метрикага яздырып, хәзер бирелде дип. Аны аталар кабул иткәннәр инде үзләрен. Икенче өлеше инде теге ни буенча инде теге талак ни булса инде очрагы туры килсә, икенче өлешен ала торган булган ниләр, кызлар ала торган. Һәм шул мәхәре дә булган инде, димәк. Әйе, әйе, аны шулай итеп бүлгәннәр. Ә икенче өлеше инде хәзер бит инде без төрки халыклар теге ни инде кан кызу була инде карбыча. Кызларны урлый торган чакларда булган. Шуңа күрә инде монда мөфти хәзрәтләребез ул вакытта инде бик каты уйлаганнар да, казыйлар белән болай әйткәннәр, шушы бездәге турны инде гадәтне хатын-кызлар, кыз ягында укый торган никахны законга әверелгәннәр. Димәк инде, әгәр дә кыз алай итеп кияүгә чыкмый икән, значит, ул урланган кыз. Уже тотып була теге абзыйны, ну, абзыйны дип егетне. Анда инде төрлечә булган, ул инде чипчи урлау бик сирәк булгандыр дип уйлыйсы килә. Ул инде гадәтчә теге алдан келәмнәргә төреп сөйләшенгән урлау. Әйе, сөйләшенгән. Ябышып чыгып китү дип аталган инде ул вакытта. Ул бик сирәк булса да, алсы да булган инде. Аннары теге Совет дәүләтенә кергәч, ул гел шуңа әверелеп киткән дә, без хәзер шулай итеп өйләнәбез инде. Дөресен әйткәндә. Ул урлау тәртибе бар иде әле без үскәндә дә авылларда, әйе, кызны урлау дигән тәртип сакланган. Чөнки ул барыбер кыз йортыннан бөтенесе башланган. Бигрәк тә менә дәлилле мәсьәләләр килгәндә, ул күп вакытта мәхәр дигән әйбер шулай ук бәйләнгән. Әгәр дә кызны бит әле бәхилләтергә кирәк, аның әти-әниләрен бәхилләтергә кирәк. Аның иң теге сайлана торган урыны да шунда булгандыр дип инде. Тагын да дәвамда шул инде, кабатлап әйтелә торган булса да, алар хәзер күп вакытта килешәләр. Әйе, без уртак җирдә җыелабыз, шунда никахын да кылабыз, шунда мәҗлесен дә үткәрәбез, башкасын да, ул да капма-каршы килә торган әйбер түгел. Горфи менә бигрәк тә инде тәртиптә, традициядә шулай булганда ул күркәмрәк, матуррак килеп чыга инде ул. Әйе. Һәм теге күбрәк хөрмәт, ихтирам күрсәтү кызның гаиләсенә. Алып чыгып китү гадәте һәм бигрәк тә әле менә мин ишеткән шул версиядә шушыларга өстәп дип әйтик инде, кызны белә имам, чөнки шушы җирлекнең имамы укый бит инде, гаиләсен белә һәм инде ул кызның адвокаты дип теге. Менә алар яклый теге, мәһәрең җитәрлекме? Тукта күбрәк бир анда яки чыннан да ризамы син? Мин сине беләм, син теге оялчан, әйе, мин сине аңлыйм. Ул бөтен әйберне белә, шушы имам инде бу кызны да белә, каршы итә, теге адвокат буларак аны булачак кияү якында яклый нитә дип. Әйе, аның якларга анда мәйданчыгы зуррак була, әйе, кеше кеше күбрәк. Кешерәк күбрәк була да. Без сөйләштек кием мәсьәләсендә. Әйе, бәлки теге бер нәтиҗә ясарып әйтеп буладыр инде, кием мәсьәләсендә гаурәтләр күренмәгән. Теге менә бер апа шулай әле искә төште. Шулай ук монда Казан урамнарында барганда, киенеп баргач инде бер апа килеп, безнең әбиләр болай киенмәгәч дигәч, аңа карадым да, карыйм, ул ди, мондый гына майкадан, кыска гына шортиклардан иде. Ну, безнең әбиләр болай да киенмәгәндер инде теге. Әйтеп куйдым ди. Гомумән бит әле яклар күп, мөгамәләт, кием булсын, әдәбиятыбыз, тагын нинди өлкәләр, менә бүгенге көн белән чагыштырганда безнең менә шушы әле революциягә кадәр булган вакыйгаларны карасак, Ильяс хәзрәт, тагын нинди менә вакыйгаларны, өлкәләрне әйтер идегез? Менә нәрсәләр теге бүгенге көндә кебек түгел дип чагыштырып, туры килмәде. Алар туры килә дип әйтеп була бит аларны, күбесен. Юк, менә без бит инде ислам динен ничек безгә килгән икәнен сөйләштек, шулай бит инде. Әйе, кием. Кием ул беркайчан да үзгәрми. Кешегә гел кием кирәк. Әйе. Киемнең төсе үзгәрергә мөмкин. Ну, төсе дигәндә дә хәзергесе вакытта аның размеры да шул ук кала торган була. Әйе, монда иң мөһим мәсьәлә ул да булса гаурәт. Әгәр дә кешенең гаурәте ябык икән, ул нинди генә кием кисә дә, монда бит әле бер нәрсәне ассызыклыйсы килә, без милли мәсьәләне турында. Без милли киемнәрне онытырга кирәкмәс. Аны саклау безнең өстебездә шулай ук. Аннары соң менә яшьләр үзенчәлек киелә, шулай бит инде. Менә без ул яшьләргә дә аны катгый рәвештә син моны кимә, моны кияргә дөрес түгел, синең мондый хакың юк дип. Әгәр дә ул шәргый мәсьәләгә туры килә икән, без аның белән инде бәхәсләшергә кирәкми. Шулай йөрергә. Ул үзе аңлар кайвакытны. Үзе кара, безнең әби-бабайлар болай киенгән икән дип, аны үзе кабул итә торган. Милли үзаң шикелле аңлый башлар, әйеме? Менә ул милли үзаңны бит саклау ул безнең орлыкта булырга тиеш, каныбызда. Аны хәтта ул менә без яшь чакта аны аңлап бетермибез, безгә әти-әниләр әйтә, без аны аңламыйбыз. Без кайчан үзебез әти-әни булгач, безнең балалар дөньяга килгәч, әлхәмдүлилләһ, без аны аңлый башлыйбыз. Менә ул барыбер балада бит инде үзендә дә фикер үзендә. Ә инде кызганычка каршы шундый бар, менә сез әле китергән мисал, теге урамда барганда, әле безнең 60-70 яшьлек әбиләребез, я булмаса башкаларыбыз, алар ниндидер теге яшьләргә охшап форманы кияләр икән. Ул бит инде бөтенләй бернинди рамкага сыймый торган әйбер, әйе, кеше үзен кайвакытны көзгедән дә карарга тиеш. Әйе, көзгедән дә. Менә безнең туры килмәгән. Без барыбер мөмкин кадәр үзебезне саклар өчен, әйе, хәзер бик күп гыйбрәтле әйберләребез бар. Кирәк икән инде, менә үзебезнең милли яктан бөтен нәрсәгә танылган, бөтен мөмкинчелегебез бар, безнең саклана торган әйберләребез. Без тыелмаган. Менә бездә бөтен әйбергә рөхсәт бирелгән име? Әйе, шуны гына ки, менә моны гына ки, я булмаса монардан чыкма дип кенә түгел. Безгә бөтен әйберләр бирелгән. Шуның өчен шуларны дөрес итеп файдалана гына белергә кирәк дип мин саныйм инде. Шушы баштан әйтеп киткән инде. Кеше кыяфәтенә караганда, менә Мәрҗани сүзе дә, аның инде бер шәкерте буларак Галимҗан Барудинны таныйбыз без инде. Ул да болай дип әйтә. Ул ди, безнең ди шушы кыяфәткә караганнан аерым сөннәтләрне дип әйтик инде, әйме? Безнең бабаларыбыз шул теге сөннәти муаккада, ягъни инде гел вәҗиб әйбер иттереп кабул иткәннәр. Исключительно шушы теге, как культурно сказать, башка халыкларга ошамас өчен. Теге менә ди, теге шәригатьтә башны гел теге пеләш калдыру, ягъни инде гел таз баш җөрү дөрес түгел, ну дөрес түгел түгел инде, нидә гел фарыз, ягъни ваҗиб гамәл түгелдер. Һәм дә ләкин безнең бабаларыбыз өчен шушы теге үзләренең мөселман булулары һәм башка халыкларга ошамауларын шушы рәвештә күрсәтүе мөһим иде. Һәм инде алар алар үзләре өчен ваҗиб дип санаганнар. Һәм инде аны ничектер шушы диннең бер өлеше дип, хәтта по факту мөгамәләт кенә була инде. Икенче яктан шул хатын-кызларның кыяфәте дә генә шулай. Чөнки аны ниләрдә генә яза. Менә ди бездә ди кадимчеләр дә язалар. Менә ди гадәттән килә иде ди, менә теге хатын-кызның урамга чыкканда бер күзен күрсәтергә, ягъни бер күзен ачарга рөхсәт ити дип. Әйме, ә ниләр инде мәсәлән шул теге хәзер теге җәдидчеләр, кадимчеләр дип әйтик, менә Риза казый дип әйтә, теге гаурәтләре ябык булса, әйе, гаурәтләре ябык булса дигәндә инде, димәк инде кул очлары, битләре күрсәтелсә рөхсәт дип әйтә. Монда бит инде ни теге безнең өчен иң мөһиме монда никадәр теге полярностьлар була. Димәк бит инде бер яктан карасаң, кайбер авылларда, ягъни бөтенсендә дә булмаса, хатын-кызлар урамга чыкканда инде гомумән битләрен яба торган булганнар ахрысы. Хәтта, ну, монда бит инде никадәр байрак кеше, аның киеме теге күбрәк булса инде, аның инде теге ябылуы да күбрәк була. Ну, дөресен генә әйткәндә. Ә инде гомумән безнең бабайлар инде бик бай булмаса, анда инде нәрсә яулыкның, анда бит инде ике яулык кия торган булса. Берсе нидән былай иттереп чәчне бәйләй каплый торган булган, икенчесе былай иттереп гомумән башын каплый торган булган. Муеннары белән. Әйе, әйе. Ни белән шул бер почмагы белән битен каплый торган булганнар, теге чит кеше очраса. Монда тоже очень важно ул ни аның бер аспекты бар. Анда бит инде без мәхрәмне мәхрәм дип әйтәбез. Алар өчен мәхрәмлек ул гадәтчә инде анда авыллар бәләкәй булган бит ул вакытта. Мәсәлән, 18 гасырда улар анда 5, 15 йортлык авыл булса, анда бит инде ул синең бер туганың булмаса да двоюродный брат по-любому була инде күршедә торучысы. Менә анда инде аның үз спецификасы булган. Ә инде шәһәргә кайтканда, ансы вообще кызык. Нидә анда кайбер текстларда, теге мин үземнең каналда да бер күрсәткән идем. Анда гомумән теге чапаннар белән бөркәнә торган булганнар. Ул бит хиҗаб та түгел, ул шул теге никабның бер ни инде, бер төре дип әйтик. Анда бер дә күренми. Ул хатын-кызның инде. Ул хатын-кызның хатын-кызлык икәне генә шул аларда теге хатын-кызларда инде ниндидер җенси бер протокол буларак кабул ителгән шул теге җилән, ягъни чапанны гомумән төренеп йөрү, баш башы белән. Шуңа күрә монда теге нәтиҗә буларак ни дип әйтәсе килә? Беренчедән, безнең бабаларыбыз шушы башка халыктан аерылуны, аерылырга теләвен онытмаска кирәк. Икенче якта хатын-кызлар өчен дә генә монда ничәме теге нинди катлауга карый, ягъни нинди социальный статус, акчасына карап, байлыгына карап, атасы кем булуына карап, хиҗаб, ягъни гаурәтне саклау вариантлары шактый гына зур булган. Алайса без безнең әбиләр болай киенмәгән яки безнең бабайлар болай үзләрен тотмаган дигәндә, әйтә алабыз, алар инде бәлки совет чорын әйтәләр. Шулай инде, аларның шулай. Менә минем андый кешеләрне тоже сорасам, синең әбиең кайчан тугансың? Менә, менә минем әби улай киенмәгән, синең әбиең кайчан туган? Менә минем әби 36 елгы, мәсәлән, әле исән, Аллага шөкер. Менә аннан сорасаң, менә аның әбисе ничек киенгән? Вот ансы не уже кызык, әйме? Менә ул ни дип, аларда тоже, кстати, кызык булган. Менә минем тоже бер искәртеп китәсе килә. Менә теге бит инде, әйттек бит инде, һәр алар күп очракта безнең күз белән караганда ярлы булганнар инде, откровенно ярлы булганнар. Миңа әби ни дип сөйли иде? Алар да менә аларның гаиләләрендә намаз укыганда, әйме, теге ни белән укыйлар и намазны ди, акыштан белән. Анда бит инде теге хәзер безнең кебек ни бит инде теге ничек әйтим, нижний бельелар булмаган инде. Анда бит инде ак күлмәк булган да, ак штан булган син. Әйме, шуны жуасың да инде, шуны киясең дигәндәй. Аның өстеннән эш киеме киясең инде. Алар шул ак штаннан гына укыганнар икән, оказывается. Бик кызык иде минем аның өчен. Потому что синең башка киемең юк. Нигә кайбер теге җарлырак авылларда җомгага да шулай итеп йөргәннәр. Мәсәлән, инде Ягъни җомга өчен аерым ниндидер матур кием дип. Ул вакыт, ул вакытта әлбәттә, аның менә хәзерге вакытта карасак, ул 40 еллар әбиләрне алсак, ну, булсын 50 елларны. Алар бит әле 70 елларда алар кыска юбкалы киеп йөргән әбиләр. Апалар ул чакта була икән инде. Ул совет чорының бер йогынтысы аларга тәэсир итеп калган. Сеңде бар аларда. Сеңеп калган. Чөнки алар шул заманга яраклашып киемнәрне үзгәрттеләр. Шулай бит инде. Хәзер әлбәттә алар бит инде 70-кә, 80-гә җитәләр икән. Аларда икенче фикер бит инде. Кара, мин шул чакта шулай җөрелгән икән дип артка борылып карасаң шул. Ә ул балалар менә шул 40-50 елгы апалар, әйе, алар бит инде үзенең әниләрен, әбиләрен карасалар, аларда икенче, ничек йөргәннәрен бик яхшы беләләр бит инде, шулай бит инде. Менә ул да бер дәрес безгә, бер үрнәк ул. Мондый мондыйны без бу юнәлешне сакларгамы юкмы, моңардан гыйбрәт кенә алырга кирәк. Менә бусы да аның үзгәрешкә мөмкин. Вәләкин дә ислам ул үзенең таләбен беркайчан да югалтмаячак. Безгә бит инде укыйбыз без, әйе, китаплардан да безгә остазлар да дәрес бирә, башкалар да. Шул ук вакытта ул барыбер чишенмәскә куша ул. Фарыз барыбер фарыз булып кала, гел ул. Туарылмаска, үзеңнең гаурәтеңне сакларга кирәк. Ул сиңа аманәт итеп бирелгән. Шул аманәтне сакларга кирәк. Менә безгә шунага игътибар итәргә. Ә кеше факторы ул, ул бөтен җирдә ул. Ул шайтан үзенекен эшли торган була. Әйе, безнең әбиләребез, әниләребез беркайчан да үзенең әйе, ниен, төп юнәлешен югалтмадылар. Алар гыйбадәттә булдылар. Алар шул гыйбадәтләрне сакладылар, Аллаһының юлында булдылар. Әлхәмдүлилләһ, бүгенгесе көнгә безгә хәлек җиткергәннәр икән, ул әманәтне безгә тапшырдылар. Без аны үзебездән соң тапшырырга тиеш булабыз, Алла бирса. Менә кием инде ул һәрвакытта кием. Шул Киенеп йөрергә кирәк. 35 40 елгы әбиләр дигәндәй, алар безнең әбиләр. Менә бүгенге көндә Аллаһка шөкер исән. Һәм без инде әле бүген без, бүген безгә 30 дип әйтик инде. Без әгәр дә теге 3 яшебезне хәтерләмәсәк тә, ләкин 4-5 яшебезне хәтерлибез. Минем әби ул вакытта инде ак яулыктан 5 вакыт намаз әһеле иде. Ягъни минем өчен әби шулай киенгән инде. Моннан 30 ел элек, әгәр дә бүген берәр төрле кеше теге 20 яшьлек, 30 яшьлек берәр кешегә безнең әбиләр болай киенмәгән дип әйтсә, мин рәхәтләндереп әйтә алам, минем әби шулай киенгән, минем бабай шулай киенгән. Менә сиңа горурланырлык. Горурланырлык әйтерлек. Ягъни алар өйрәткән, алар теге, әйдә улым, кулыңны күтәр дә дога кыл безнең белән дип теге. Әбим әйтәм, миңа да дога кыл дип әйтә әле әби теге. Әйтәм, хәзер дә сөйли теге. Миңа дога кылырсың, мин үлсәм дип теге. Әбим әйтәм, сиңа ничек дога кылыйм дигәч, менә Файзрахман кызы Гөләрем дога кылырсың дип әйттем дә ди, үзем уйлап куйдым. Ул вакытта бит әле әби дә яшьрәк дип әйтик инде. Ул бүгенге көндә дә исән. Әле миңа 5 яшендә теге мин үлсәм дога кылырсың дип миңа ул вакытта өйрәтеп калдырган. Һәм безнең әбиләр шулай киенгән дип хәзер хәзерге совет чорындагы әбиләрне әйтә алабыз. Һәм теге элеккегрәк әбиләрне әйтә алабыз. Әйе, шуңа күрә монда сүз дә юк, төрле буыннар, буыннарның алмашу мәсьәләсе бар, әмма иншалла Аллаһ Тәгалә нигездә барыбер сакланып кала. Бер, әйе, үзебезнең таләпләребез, шәригать таләпләре сакланып кала. Шулай бит инде. Барыбер, әйе, менә бер таныш бер хәзрәт булган дип хәтерләмим, әйткәнчә, шәригать ул минемчә дә түгел, синеңчә дә түгел, ул Аллаһ Тәгалә кушканча. Әлхәмдүлилләһ, хөрмәтле кунаклар, хәзрәтләр, бүген бик күркәм әңгәмә чыкты. Иншалла, бу чыгарылыштан да безнең тамашачыларыбыз, караучыларыбыз үзләренә гыйбрәт алып, нидер төрле сорауларына, аларны кайгырта торган сорауларына, сорауларга җавап табырлар дип өметләнәбез. Һәм инде шулай ук сезне безнең киләсе тапшыруларда күрергә бик шат булырбыз. Һәм инде шулай ук төрле актуаль һәм өммәтебезне кайгырта торган темаларны сөйләшергә безнең студиябез гел әзер, гел ачык. Һәм инде әлхәмдүлилләһ, рәхмәт Әлфәр хәзрәтләренә бүгенге безнең беренче шундый бергә алып барган тапшырулар өчен. Һәм инде хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә разый булсын безнең белән булган өчен. Һәм иншалла киләсе чыгарылышларда сезнең белән Фарук подкастында очрашырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ. Булдымы? Булды. Бик политикага да кермәдек, бик күркәм булды бугай. Равилә, үзе фотога төшерсәң иде. Тагын бер калып сөйләшеп була әле. Әйе, без хәзер бит безгә сөйләшергә кирәк.